Аллаһы Тәгаләгә кирәкми безнең гыйбадәтләр. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә бит: "Мән ихтада фа иннама яхтади ли нафсихи." Кем шушы туры юлдан бара икән ди, хидаят юлыннан ди, ул үзе өчен ди. Бу Аллаһтан байлыгын арттырмый да, киметмий дә. Аллаһ Тәгалә бер ни файда да юк, зыян да юк. وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا ди. Әгәр дә адаша икән ди инде, әшәкелек юлында йөри икән ди, моның адашу шулай үзенә генә кайта ди. Аллаһ та бер нәрсә ди. Кеше уйлый менә безнең гыйбадәт Аллаһ Тәгаләгә кирәк. Аллаһ Тәгаләнең нидер файда китерә, юк. Бу шушы гыйбадәтләр дә бөтенесе дә нәрсә өчен? Үзебезнең файдага гына. Һәм шуңа да һәр вакытта да сұрайық Аллаһ Тәгаләдән, ялварыйк. Шушы намаз укуында Аллаһ та җиңел әйтсен дип сұрайық. Сұрайық гыйлем алуны